Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Хезмәт хакы, юллар, клублар. Электроснабжение, чистая вода и так далее реализовывались до каждой деревни. Авыл халкының активлыгын арттыру буенча чираттагы зона киңәшмәсеннән Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Искегә тимә исең китер. После капремонта затопило весь дом. Капиталь ремонт ясаучылар гаебе белән Казанның 40лап фатирын су баскан. Төзекләндерү эшләренең кайда ничек барганы турында Рәмзилә Гафиятуллина сөйләр. Чемпионат белән ничек идарә итәләр? Может отключиться электричество, может быть пробка, и конкурсанты могут опоздать. Оператив үзәге эшчәнлеген Гөлназ Сәйфетдинова күреп кайтты. Құрбан шалу изге вағыз. Казанда мусульманнарны құрбан гаеті жия. Biz kurban çalarız. Allah Teala rızalığı için. Мәчетләрдә сурды тәрҗемәчеләр нәрсәгә кирәк һәм быелгы құрбан бәясе күпме? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Каспий диңгезе аша икътисадны ныгытырга, аның юллары хакында Төркмәнстанда сөйләштеләр. Беренче Каспий икътисади форумында Татарстан президенты да чакырылды. Ул Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведев җитәкләгән делегация составында очрашуларда катнаша. Сәфәр барышында күргән ишеткәннәр Татарстан икътисады үсешенә ничек этәргеч бирер? Ради Гыймаев репортажы. Төркмәнбашы шәһәре Аваза конгресс үзәге. Рәсми сөйләшүгә кадәр катнашучылар Россия төбәкләре вәкилләре турында шушы күргәзмәдән күз алырга мөмкин. Татарстан стенды республиканың икътисади куәте турында. Халыкара җыенның сөйләшү темасы да аваздаш. Каспий диңгезе халыкара икътисади хезмәттәшлекне ныгыту файдасы дип атала. Рөстәм Миннеханов беренче Каспий икътисади форумында Россия делегациясе составында катнашты. У нашего форума особая задача. Якын көннәрдә Россия Каспий диңгезенең хукукый статусы турындагы конвенцияны ратификацияләүне төгәлләячәк. Былтыр Каспий буе дәүләтләре белән тышкы сәүдә әйләнеше 3%-ка арткан, әмма моны күпкә арттыру максатын куябыз. Каспий диңгезе безнең төбәк өчен элегелектән табыш китерә. Ул Ефәк юлының мөһим чылбыры булган. Төркмәнстанда безнең КАМАЗларны уңышлы файдаланалар. Хәзер нефть тармагында хезмәттәшлек көчәя. Казан компрессор заводы да мөмкинлекләрне өйрәнә. Кабул итүче як президенты фикеренчә дә Каспий буе дәүләтләренең хезмәттәшлеге тигез хокуклы һәм нәтиҗәле партнерлык принципларына нигезләнергә тиеш. Уртак бәйрәм белән котлаштылар. Форумда Рөстәм Миннеханов Төркия республикалары вәкилләре белән дә очрашты. Икътисади һәм мәдәни багланышлар турында сөйләшеп алдылар. Монысы яңа багланышлар юлы. Татарстан президенты Каспий диңгезе буендагы Кыянлы бистәсендә төзелгән газ химия комплексында булды. Линияларда полиэтилен һәм полипропилен җитештерәләр. Предприятиянең куәте елына 5 миллиард кубометрга кадәр табигый газ эшкәртергә җитешле. Шуның хисабына 13 төрдәге полимер җитештерергә мөмкинлек бар. Татарстан өчен дә бу өстенлекле тармак биредәге аралашу күбрәк тәҗрибә алмашу форматында барды. Төркмәнстаннан Ради Гыймаев, Яңа Гасыр каналы. Үзебезгә кайтабыз. Сөтне сатып алу бәясен, пай җирләре өчен аренда хакын, хезмәт хакын арттыру. Авылның киләчәге әнә шул төп күрсәткечләрдән тора. Бүген бу хакта Яшелүзән районында узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Әлеге җыелышларны традиция буенча парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин алып бара. Ничек итеп салкын җәйдә җиләк кызаруын һәм сыерлар 10 литрга күбрәк сөт бирсен өчен нәрсә ашатырга икәнен Фәрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Бүгенге киңәшмә кырда җиләк авыз итүдән башланды. Аны үстерүчеләр өчен бу яңа юнәлеш. 1 гектар мәйданда җәйгә икенче тапкыр уңыш җыйганнар. Фәрит Мөхәммәтшинга эш үзенчәлекләрен сөйлиләр. Мы выращиваем экологически чистую ягоду. Это для нас принципиально важно. Әлеге җиләкләргә быелның салкын һава торышы да комачауламый, чөнки алар теплицада үсә һәм менә шушындый булып кызарып утыра. Моның сире натураль ашламаларда һәм системасында җиләкләр төбенә көн саен берничә тапкыр тамчылап су килә. Фәрит Мөхәммәтшин Мөхәммәтҗановларга да кереп чыкты. 20 баш эре терлек 7 савым сыеры, абзар салу өчен 200 мең сум субсидия алганнар. Көндәлек көненнән 70-80 литр була. Ничә 100 сыерга? Җиһан Шәйнар фермасында 15 мең баш күркә, дәүләттән 3 миллион сумлык грант алалар. Если бы не было выгодно, он бы сегодня нам не докладывал, что есть желание расширяться. Желаем? Значит, есть выгода. Грант субсидия күләме аз процентлы кредитларны алу тәртибе турында киңәшмәдә авыл җирлекләренә кат-кат аңлаталар. Чөнки еш кына авыл халкы мөмкинлекләрне белеп бетерми. Главы поселений, в особенности, они напрямую отвечают за то, чтобы его село было в числе активных
не сокращали поголовье скота, подворье в своем или иной живности. Авылны иң борчыган мәсьәләләр сөт биясе һәм эшсезлек. Бүген кооперативлар төзергә тәкъдим иттеләр. Больше усилий отдавать. Кооперативларга күбрәк игътибар бирергә һәм аларга грантларның күләмен дә арттырырга кирәк. Киләсе елга без алар өчен 300 миллион түгел, 500 миллион турында уйлашабыз. Фермерларның үз тәкъдиме субсидия алу өчен капитал кирәк. Әйтик, 70 миллион бирсеннәр өчен үз кесәңдә 40% булырга тиеш, ә ул юк. Эшне яхшы оештырып, әгәр bu fermerdan yaxşı rezultat almak dilesek biz, bu сан 20-ге 80 булырга тиеш. Тәкъдимнәрнең берсе дә игътибарсыз калмаячак ди парламент рәисе. Аны бүген үк җай булганына җавап биреп, инде җавап бирә алмаганына әзерләнергә кирәк икәнен уйлап, без үзебезнең протоколга кертеп, киләсе очрашуларда аларга ул җавапны җиткерергә. Юллар, шартлар, хезмәт хакы. Буларны шишәргә ил күләм проектларда ярдәмгә килергә тиеш. Яшелүзән районыннан Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Авыл халкының активлыгын арттыру буенча узган киңәшмәдән соң Дәүләт Совет рәисе Яшелүзәннең судны төзү заводына юл тотты. Анда эшчеләр белән очрашты. Завод бүгенге көндә оборона министрлыгы заказы буенча күп эшли. Бер юлы берничә стратегик карап җыела. Анда хезмәт куючыларның нинди гозере бар? Алар караплар җыя, биршулар юллар, су, йортлар турында Яшелүзәннең Горький исемендәге судны төзү заводы эшчеләре Фәрит Мөхәммәтшинга шулар турында сөйләде. Это обеспечение качественной питьевой водой. Безнең заводта һәм моннан ерак түгел без яши торган Кабачище авылында су начар, эчә торган түгел. Шул мәсьәләне сөйләдек. Надо делать питьевую, задача есть, будем заходить в ФЦПшки, но вот сегодня сказать, что мы сделаем это завтра, послезавтра, такого решения нет. Шәһәр генә йөреп чыга торган мәсьәлә түгел, шуңа бар өмет республика бюджетына хәл итәргә тырышып карарбыз, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Попробуем. Сөйләшүдә тагын бер мөһим мәсьәлә юллар, тротуарлар юклыгы да ачыкланды. Хожу пешком на работу. Мин эшкә җәяү йөрим, заводка илтә торган юл кырые җимерек, тротуарны ремонтларга кирәк иде. Тагын бер сорау Яшелүзәннең үзәгендәге Полокамышки микрорайона кагыландагы 8 йорт мәдәни мирас объектлары исемлегенә кертелгән. Асты таш, өсте агачтан итеп, элеккеге ничек булса, шулай яңартылачак. Беренче линияда эш декабрьдә тәмамланачак, ди Александр Тыгин. Авария хәлендә дип танылып, хәзер сүтелгәннәр урынында бакча, мәктәп, фонтан барлыкка килергә мөмкин. Фәрит Мөхәммәтшин һәммәсен яшәүчеләр теләген исәпкә алып эшләргә тәкъдим итә. Иң мөһим сорауларны уртага салып сөйләшкәч, хезмәткәрләр эш урынына ашыкты. Аларның әле карапларны зур суга затасы бар. Яшелүзәннән Руслан Хөсәйнов, Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Республикада 5 миллиард 800 миллион сумга ничек итеп Идел, урман һәм чүплекләрне җыештырачаклар. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Казанда быелга планлаштырылган капиталь ремонт эшләренең чириге генә калып бара. Программаның барышы турында бүген шәһәр мэриясендә сөйләштеләр. Эшчеләргә туктаусыз яңгырларда киртә түгел, планны былтырга караганда да тизрәк үтә баралар. Әмма ни кызганыч, кайберәүләрнең түшәмнәреннән тама башлаган. Сәбәбен төзүчеләрдән күрәләр. Алар гаебе белән башкалада 45 фатирны су баскан. Ремонтның сөенечле һәм көенечле яклары турында Рәмзилә Гафиятуллина. Яңгыр яуган сайын шушы хәл. Ай ярым вакыт эчендә инде 14нче тапкыр су баса ди 9нчы катта яшәүчеләр. Бүген яңгыр яумый үзе, әмма монда түшәмнең кырыганы юк әле. Сабан урамы 3нче йортта яшәүчеләр капиталь ремонтны зарыгып көтә, әмма сөенеч киенешкә әйләнер дип кем уйлаган. Май аеннан бирле табак чиләкләренең буш торганы да юк. Керамзитом вода по всей крыше. Резида Сеттихова 7нче катта яши, әмма су аның фатирына да үткән. 2 подъезд гомумән 10 көн утсыз утырды дип искә ала. Обои все. Бөтен абойлар саргаеп кубып төште. Түшәм турында әйткән дә юк. Аннан аккан суны табаклап җәйдек. Линолеум да кабарды. Башта ремонтчылар кайчан килер икән дисәләр, хәзер тизрәк китүләрен генә көтәләр. Ринат Насыйбуллин бүген дә түбәгә чыгып керде. Иң ныгы аларга эләгә. Из розеток все пошло. Из розеток пошло, да? Ремонтчылар эшне бу атнада төгәлләргә ышандыра. Мондый хәл килеп чыккач, подрядчыларны алыштырганнар. Алар хәзер зыян өчен компенсация түләргә тиеш. Казанның Зорга урамында да шулык хәл. Монда эшләрнең гаебе белән 5 фатирны су баскан. Компенсация будет на основании. Бәйсез экспертиза үткәреләчәк. Подрядчы белән уртак тел табып булса, килешү нигезендә компенсация түләячәкләр. Юк икән, низакны суташа хәл итәргә туры киләчәк. Казанда 200 йортта капиталь ремонт бара. Эшне ноябрьгә кадәр төгәлләргә исәп. Хәзер киләсе 3 еллык программа турында сүз бара. Исемлектә мәдәни мирас объекты булган өйләрдә бар. Аларны төзекләндерү кыйммәтрәккә төшә.
Йортта яшәүчеләрдән җыелган акча гына җитәрлек түгел, әмма без аларны шундый хәлдә калдыра алмыйбыз. Димәк, хөкүмәт белән бергәләп мәсьәләне хәл итүнең башка юлларын эзләргә кирәк. 2 һәм 3 катлы иске йортлар буенча да хәл четерекләр ремонтны аклар өчен 6 дистә ел вакыт кирәк. Снос переселения один. Бу йортларны сүтеп, анда яшәүчеләрне башка урынга күчерү ихтималы да карала. Моның өчен инвестор кирәк. Аннары капиталь ремонт өчен каралган бюджет акчалары бар. Мөгаен аларны шушы йортларга юнәлтергә туры килер. Киләсе 3 елда яңарту җилләре тагын 600 йортка кагылачак. Рәмзилә Гафиятуллина, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Ут сүнсә, су бетсә, бүке булса, дөнья чемпионатының уңышлы барышны кымачауларга мөмкин һәр нәрсәне монда күзәтеп торачаклар. World Skills Казан 2019 чемпионатының оператив үзәге эшли башлады. Штаттан тыш хәлләр белән нәкъ шунда идарә итәчәкләр. Ни рәвешле? Гөлнә Сайфетдинова репортажы. Принимаем решение по координации транспорта. Әйтик, катнашучылар бүкедә утыра. Ярыш мәйданына барып җитә алмый, соңга калырга ярамый. Катнашучы балларын югалтачак. Принимаем все усилия. Килеп чыккан мәшәкатьне бетерү, аның зыянын киметү өчен чаралар күрәбез. Әйтик, транспортны төп маршруттан башкасына җибәрергә мөмкин. Чемпионат әле башланмады, операцион үзәк инде тулы кешенә эшли. Монда хәзер 37 хезмәткәр, алар әзерлек барышын һәр яклап күзәтәләр. Бар мәгълүмат шушында туплана. Һәм шулай чемпионат тәмамланганча читтән торып булышачаклар. Транспорт, медицина, туклану, куркынычсызлык, дистәләгән юнәлеш буенча үз күзәтүчесе һәм шишелеш тәкъдим итүче. Катнашучыларга да, кунакларга да, мәгълүмат чараларына да. Biz biride masa күләм мәгълүмат чараларында чыккан мәгълүматны тикшерәбез, үзенә күрә бер мониторинг ясыйбыз. Һәм инде шушы үзәктә туплана торган штаттан тыш ситуациялар килеп чыкса, мәгълүмат чараларына нинди информацияны бирергә, нинди мәгълүматны бирергә, социаль челтәрләрне күзәтеп барабыз. 100дән артык видеокамера бер урында торып чемпионатка кагылышлы һәр мәйданны уч төбендәге кебек күзәтеп була. Милли чемпионат барышында бу система сыналган инде. Ул түгел эшли, тел тиерлек түгел. Абсолютно все. Чемпионатта куркынычсызлыкка зур игътибар бирелә. Ярыш мәйданы үзе бик катлаулы. 1300дән артык катнашучы. Шуның кадәр үк эш урыны булдырырга кирәк дигән сүз. Монда барлык система түгел эшләргә тиеш. World Skills дөнья чемпионаты тагын 10 көннән башланачак. Барлык әзерлек эшләре план буенча бара. Гөлнә Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бу автобус 14-тән алып 30 яшькә кадәргеләр өчен. Бүген халыкара яшьләр көне. Шул уңайдан Татарстанда автобус 14-тән 30-га дип аталган махсус чара башланды. Ачык төсләр белән бизәлгән әлеге техника белән республиканың барлык районнарына барачаклар. Яшьләр белән очрашып булган проблемаларны барлау максатыннан. Сәяхәткә кузгалучыларны Чулпан Касыймов узатып кайтты. Не просто средство передвижения, а настоящий арт-объект. Ерактан ук игътибарны җәлеп итүче автобус белән яшьләр инде юлга чыгарга әзер. Төрле районнарга барып яшьтәшләрен борчыган проблемаларны өйрәнәчәкләр. Бергәләшеп, аларны шишу юлларын табар өчен. Бу очрашу яңа проектлар уйлап табарга да менә дигән җирлек. Алина биредә 1 ел гына эшләсә дә, сәяхәткә зур планнар баглый. Планнар бик зур. Без яшьләр белән сөйләшәбез, аларның сораулар бирәбез, нәрсә аларга анда җитми, бу районнарда нәрсә күрәләр анда. Автобуста 15 егет һәм кыз сәяхәт итәчәк. Алар арасында алып баручылар, оештыручылар, диджей һәм фотографлар да бар. Һәрбер очрашуны истә калырлык итеп оештырырга телиләр. Сәфәргә кузгалучыларга хәйр-фатиханы Татарстанның яшьләр эшләре министры Дамир Фәттахов үзе бирә. Молодежь Татарстана поздравляет всю молодежь мира с Международным днем молодежи. Happy International Youth Day! Яшьләр автобусы бүген 3 районга юл тота. Булар Орша, Әтнә һәм Питрәч. 6 сентябрьгә кадәр алар Татарстанның барлык районнарында булырга планлаштыралар. Яшьләр өчен төрле фестивальләр, спорт уеннары һәм концерт программалары оештыру каралган. Акциянең исеме автобус 14-30, ягъни чараларда 14-тән алып 30 яшькә кадәр яшьләр катнашалар. Барлыгы 10 меңнән артык кешене җәлеп итәргә җыйналар. Автобус кайчан нинди районнарга барачак? Моны Татарстан яшьләре иҗтимагый хәрәкәтенең сайтыннан белешеп була. Чулпан Касыймова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казак һәм татар халкы арасында инде күп гасырлар элек дустана мөнәсәбәт урнашкан. Бурыч аны тагын да ныгыту ди Минтимер Шәймиев. Бу хакта ул Казакстанның Казандагы яңа генераль консулы белән очрашуда сызыклый. Жанбулат Мурзалин бу вазифага июль аенда билгеләнгән. Бүген аны Татарстанның дәүләт киңәшчесе Казан Кремлендә кабул итте. Консул инде Болгар Хәмзия утрау шәһәрчеге белән танышып өлгергән. Әлеге сәфәрдән алган хис кичерешләрен җиткерде. Минтимер Шәймиев Казакстанда полилингваль белем бирү системасы белән кызыксынды. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда.
Спорт, остаханәләр һәм уеннар. Казанның Горький паркында 3000-дән артык кеше җыелды. Башка милләтләрне бит безнең Раббыбыз яралты бар итте. Шуңа күрә без барысын да чакырабыз. Төрле дин һәм милләтләрне берләштергән Корбан фест чарасыннан Райла Вәлиуллина. Пошой кабан дуңгызы һәм кыр кәҗәсен кемнәргә атарга ярый? Хайваннар саны әлбәттә арта. Теге елны кыр кәҗәсенә рөхсәт кәгазьләре уйнатылмаган иде, быел аларның саны 7 булса ягын бар. Жирәбәдә катнашучы аучылар белән Илдар Сафилин да аралашып кайтты. Бөтен дөнья мөселманнары өчен Корбан гаете дәвам итә. Татарстанлыларны Рөстәм Миңнеханов котлады. Көтеп алынган улы бәйрәм күңелләрне чистарта, кардәшлекне ныгыта һәм мәрхәмәтле эшләргә юнәлтә, ди президент. Рөстәм Миңнеханов төрле милләт вәкилләре дус яшәгән республикада Корбан гаете зурлап уздырыла торган бәйрәм дип билгеләп үтә. Бүген гаетның 2нче көне кичә меңләгән мөселман республика мәчетләренә җыелды. Аннан Корбан чалу урыннарына юл тоттылар. Йоланы 3 көн эчендә үтәргә мөмкин. Димәк, якын арада Коръән ашлары көтелә. Монарадан яңгыраган изге азан тавышы мөселманнарны гает намазына чакыра. Кечкенә генә авыл мәчете булсынмы, шәһәрдәге берничә катлы гыйбадәт йортымы барысы да халык белән шыгрым тулган. Галиев мәчетендә Коръән аятларын 11 яшьлек Хафиз башкара. Турыдан-туры трансляциясе аша Ахмәт Шахмамедовның моңлы тавышы Татарстанның һәр йортына килеп ирешә. Гает намазына президент Рөстәм Миңнеханов, хөкүмәт вәкилләре дә килгән. Бәйрәм котлавын татар телендә ил башлыгы Владимир Путин Россия мусульманнары ата-бабаларының бай мәдәни һәм рухи мирасын күз карасыдай саклый. Үсеп килүче яшь буында тарихка, гырыф-гадәтләргә хөрмәт тәрбияли. Быел Ярдәм мәчетендә начар ишетүчеләргә бәйрәм вагызын сурды тәрҗемәчеләр аңлатты. Аллаһ Тәгалә миңа хәзер бик якын ди. Миңа бик күңелем Жаттады иренесим дә килә, хәрефләр язарга, гарәпчә укырга иренесим килә, Коръән укыйсып килә. Ярдәм мәчетендә дә алма төшәрлек урын юк. 1000 кеше залга, балконга сыймый. Күпләр бәйрәм намазын урамда укый. Аилә бездә бик зурлап үткәрәбез. Мин кайтам хәзер, хатынында әзерләп куя кыймаклар, ашамлык, ризыклар, туганнарыбыз белән бергә җыелабыз. Безнең гаилә бик дини. Әти-әниләр һаман бу бәйрәмгә кичкенәдән өйрәттеләр. 3 көн дәвамында мөселманнар Корбан чала ала. Бу гадәтнең мәшәкатьләрен җиңеләйтер өчен Казанда 16 чалу урыны каралган. Шуларның берсе Мәрҗани мәчете территориясендә урнашкан. Гадәт буенча монда башны яулык белән капларга кирәк. Корбан чалучылар монда ук үзләренә ошаган сарыкны сайлап алалар, шуннан соң инде аны суялар, туныйлар, итне бер тигез өлешкә бүләләр. Барлыгы бу 15-20 минут таләп итә. Быел Корбанга дигән сарыкларның бәясе 8-9 мең тирәсе. Кувейттан килгән туристлар бер юлы 22 бәрән чала. Форма игру. Без хәзрәткә 22 бәрән өчен акча бирдек. Корбан итен тулысынча монда калдырабыз. Аны мохтаҗларга таратачаклар. Изге йоланы башкару өчен Казанга гына 10 меңнән артык бәрән кайтарылды. Кунаклар чакырып ашлар үткәрәбез һәм шулай ук инде тирә-як күршеләребезгә дә өлеш чыгарырга тырышабыз. Корбанны 3 көн эчендә чалырга мөмкин. Бәйрәм әле сишәмбедә дәвам итәчәк. Алия Хәйретдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Быел изге сәяхәткә Мәккәгә юл алган 1800 татарстанлы хаҗның төп гамәлләрен тәмамлады. Бүген Әл-Хәрәм мәчетенә барып тиешле йолаларны үтиләр, зәмзәм су эчәләр. Иртәгә 3 баганага 7шәр таш атырга, Мәккәдән киткәнче саубуллашу йоласын үтәргә исәп. Бәйрәм уңайыннан Мина үзәнлегендә Татарстан хаҗиларын Корбан ите белән сыйладылар. Көн дәвамында хаҗиларга күп йөрергә туры килә. Бүген әлеге якларда сирәк күренеш, яңгыр да кыя, юлларда бөкеләр хасил була. Әмма барысы да исән сау, үзләрен яхшы хис итәләр. Татарстан мөфтияте аша без алар белән һөлемтәгә кирдек. Хаҗны үтәп чыктылар, Аллаһка шөкер, алар бөтенсе исән имин. Инде бүген без Аллаһтан рәхмәт белән аларга Корбан ашларын тәкъдим иттек. Алар Минада Корбан ашларын ашадылар. Иншалла шушы көннәрдә бөтен йолаларны үтәп чыккач, алар үзләренең туган якларына исән имин кайтып җитәләр дип өметләнәбез. Корбан гаете уңайыннан Корбан фест шул исемдәге фестиваль якшәмбе көне Горький паркына 3000-нән артык кешене җыйды. Диния нәзарәте Ураза гаете көне беренче шундый очрашу үткәргән иде. Монысы да уңды. Төрле дин, милләт вәкилләрен берләштерүче бәйрәмнән Райла Вәлиуллина.
Әнигә бүләк итәм. Кемдер шулай бәйрәмнең төп символы сарык бәте итешкән бүләк ясаса, икенчеләр тәм-тем янында кайнаша. Корбан фестә һәркем күңеленә хуш килгән остаханә таба ала. Канат тарттылар, шабыш уйнадылар, анасы печенье буядылар. Мондагы күлмәкләрнең, яулыкларның матурлыгыннан күзләр камаша. Теләге булган һәркем үзен чын мөселман кызы итеп хис итә ала. Бүген дә без бәйрәм хөрмәтеннән үзебезнең тышкы кыяфәтебезне менә шушы оста куллы кызларга тапшырырга булдык. Елмаю садака, нәниләрнең күңелен күрү исә тагын да зур савап. Инде милләткә генә карамасын, берләштерә торган, туганлаштыра торган шундый бәйрәм дип уйлыйм. Корбан фест бер-беренең мәдәнияте һәм дине белән танышу урыны да. Бермет һәм Александрның Казанда беренче көннәре. Икесе дә сәяхәтче. Кыргызстаннан килгән Бермет өчен Корбан гаете инде таныш бәйрәм булса, Самара кызы мондый чарада беренче тапкыр. Ислам турында мәктәптән генә ишетеп беләм. Мөселман дусларым да моңа кадәр юк иде. Хәзер менә Бермет белән таныштым. Гает үзенчәлекле, аерым бер мөхитле бәйрәм икән. Яулыктанмы син юкмы, мөселманмы әллә түгелме? Чара һәркем өчен ачык. Башка милләтләрдә бит безнең Раббыбыз яралты бар иде. Шуңа күрә без милләтләргә теге диннәргә карамыйча бөтенесен ашатабыз, ашатырга тырышабыз. Ятимханәләргә булышырга тырышабыз. Шуңа күрә ул безнең каныбызда бар. Татарстанда гел шулай яшәдек һәм шулай булачак. Моңа охшаш чара Ураза гаете тәмамлангач та узган иде. Дини бәйрәмнәрне шулай зурлап ачык һавада үткәрүне матур гадәткә әйләндерергә уйлыйлар. Райля Вәлиуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ул ел сайын ауылга 15-16 баш тәке алып кайтып корбан чалдыра. Быел да шулай. Хәйрияче Рөстәм Мәхдиев Яшел Үзән районы Бузай авылы халкын шулай корбан гаете белән тәбрикли. Бабалары шул туфрактан Мәскәүдә яшәгәнгә быел кайта алмаган. Әмма авыл халкы аның ярдәмен һәр даим тоеп яши. Бузайны саклап калучы ул диләр монда. Рөстәм Мәхдиев каберлекләрнең начар хәлдә булуын күргәч, зиратны кыймалатып алдырды. Билдән сас йөреп юлсызлыктан интеккән халыкка җиңеллек теләп урамнарга асфальт төшәттерә. Иске мәчетне сүтеп яңасын төзетә. Нәтиҗәдә уңайлыкларны күреп авылга яшьләр кайтып төпләнә башлаган. Юл булмаса мәчет булмасы, мәчет булмаса юл булмасы. Алланың рәхмәтләренең шиксез аңгар теләгән теләкләребез шушы юлны, шушы мәчетне салдырган өчен. Шәһәр кешеләре дә кайтып йортлар сала башладылар. Авылыбыз яңара, авылыбыз Аллага шөкер чиста. Рөстәм Мәхдиев һәм аның изге эшләре хакында репортажны тулырак җомга көнне туган җир тапшыруында карагыз. Үзенчәлекле шәхес һәм аның үтә дә кызыклы лекциясе. Әлмәткә танылган тарихчы Амстердам университеты профессоры милләттәшебез Альфред Бустанов килде. Шәһәрдә 3нче елын алтын алмалар турында әкият проект эшли. Рәссамчылар йорт диварларына тарихи рәсемнәр төшерә. Альфред Бустанов сөйләгән кулъязмалар тарихымында ничек чагылачак? Филүзә Хәмидуллина. Әле кергән шәкерт беренче елына. Әле яза укый белми торган кеше. Альфред Бустановның кулында 1900 еллар башына караган кулъязма. Ул аны Әлмәтнең Аксу мәчетеннән табып ала. Шәкертләр үзләре шушы китапларны ясаганнар. То есть монда кустарны шундый үз куллары белән ясалган китаплар. Еш ширакта менә шушы тышлыкларны якеге борынгы кулъязмалардан ясыйлар иде. Монда әле беленеп булмый, бәлки менә шушы ташлыкта ниндидер кулъязмаларны үз эченә алды. Кулъязмалар нәрсә турында сөйли? Тарихчы Альфред Бустанов шуларны әлмәтләргә бәян итте. Мин бабамнан калган гараждан 100 еллык китап тапкан идем. Аны кемгә бирергә, кая куярга белмәдем. Кызыксынган сорауларга бүген җавап таптым. Андый кулъязмалар Әлмәт авылларында йөзләгән булырга мөмкин ди тарихчы. Хәзерге инде IT технологиялар белән, хәзерге заман технологиялар белән аларга карасак, күп кенә яңа мәгълүмат алабыз. Мәсәлән, менә бу тирә якларында нинди мәдрәсәләр булган, нинди авылларда кашаналар барлыкка килгәннәр, нинди фәннәр укытканнар. Без гомумән менә булай сөйлибез, теге китаплы булган, тегесе булган, нысы булган, конкрет рәвештә без әйтә алмыйбыз. Китапта язылган тарихны хәзер күреп тә була. 2 ел элек алтын алмалар турында әкият проекты нигезендә рәссамнар Әлмәт йортларына рәсем ясый башлаган иде. Аларда төбәк тарихы. Менә бу эскиз Альфред Бустановныкы. Это работа о старинном смысле. Монда борынгы акчаларның мәгънәсе чагылган, акчаны кытлы булсын, иминлек алып килсен дип кулдан кулга тапшыра торган булганнар. Алтын Нурда чорында ул киң таралган була. Бу эш дәвам итә. Әйтик, мәгърифәтче Риза Фәхридин төшкән зур 3D граффити барлыкка килергә тиеш. Аны Украина рәссамы Дима Фатум ясый. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Ауға шығым дейсәң, мылтық һәм ядрәләр генә түгел рөхсәт кәгазендә булырга тиеш. Бүген Татарстанның биологик ресурслар буенча дәүләт комитетында җирәбә үткәрделәр. Анда теләгән һәр аучы катнаша ала. Сезон дәвамында 26 пышы, 66 кабан һәм 7-40 кәҗәсен атарга мөмкин булачак. Барабанга 6000нән артык номер язып салынган. Мылтык тотып ауга чыгарга теләүчеләр күп булса да, табигатьтә йырткычлар санаулы. Барысына да гадел һәм бәхәссез булсын өчен менә шулай җирәбә үткәрәләр. Хайваннар саны әлбәттә арта. Теге елны 40 кәҗәсенә рөхсәт кәгазьләре уйнатылмаган иде, быел аларның саны 7 булса да бар. Тиеннәргә тиенделәр. Түбән Каманың гаилә паркына 10 купшы кыйрыклы алып килделәр. 5 кыз һәм 5 малай. Алар Казанның шәхси питомнигыннан ел башыннан паркта кими башлаган тиеннәр санын кабат арттырмакчылар. 3 сәгатьлек юлны үткәндә кайсы йокласа, икенчеләре кая барабыз дип уйлагандыр. Үрчетүчеләре бу тиеннәрнең мөстәкыйль тормышка әзер булуын әйтә. Аларга 2 яшь тулган инде. Шулай да беренче вакытта тиеннәр читлектә яшәячәк, аларга игътибар һәм тәрбия кирәк. Көн саен суларын алыштырып торасы, әле бәләкәчләрне чикләү һәм көнбагыш белән сыйлыйсы да бар. Мы очень рады и будем очень благодарны людям. Монда ял итәргә килүчеләр арасында тиеннәрне ашатырга теләүчеләр, ярдәм итүчеләр булса, без бик шат булырбыз. Аларга карап тору да күңелле бит. Өлкәннәр дә, балалар да шатлансын. Паркка яңа җәнлекләрне юкка гына алып кайтмыйлар. Соңгы арада монда тиеннәр юкка чыкты диярлек. Моңа сәбәпче дип башта сусарны гаепләделәр. Халык тиеннәрне нәкъ шул йырткыч аулый дип уйлады. Соңрак җирәнкәйләрне тышкан күсләргә дип бөтен мәйданга таратылган агу харап иткән дигән фикердә әйттеләр. Инде бу җәнлекләр озын гомерле булсын дип телиләр. Это еще больше усилит. Шәһәр халкы паркка тагында тартылар дип уйлыйм. Монда балалар күп килә. Бу тәрбия дә бит, табигатькә якынаялар. Яңа күршеләрне мондагы җәнлекләрдә үз итәргә өлгерде. Аларның дуслашачагына шиге юк парк хезмәткәрләренең. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Гөлнар Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Әйгәл. Спортта нинди яңалыклар бар, сүз сиңа? Рәхмәт, стендкаты буенча бу көннәрдә тәтештә Россия күләмендәге ярышлар барганда Татарстан егет-кызларда чыгыш ясый. Казанда чирәмдәге хоккей буенча җиңүчеләр инде ачыкланды. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Легендар спортчы үрнәгендә яңа җиңүләргә омтылалар. Тәтештә бу көннәрдә стендкаты буенча Россия кубогы ярышлары бара. Аны СССРның атказанган тренеры Солтан Яруллинның якты истәлегенә багышлыйлар. 100 артык катнашчы төрле төбәкләрдән җыелган. Яңгыр сибәләп туру өстәмә кыенлыклар тудырмай, киресенчә файдага гына. Кояш нурлары чагылдырганчы мондый һава торышы кулайрак. Турнир нәтиҗәләре иртәгә билгеле булачак. Чирәмдәге хоккейчылар яшьләр арасындагы спартакиада кысаларында җиңүчеләрне ачыклады. Финалда Ростов һәм Мәскәү өлкәсе коллективлары көй сынаша. Төп вакытта җиңүче ачыкланмый, буллитта исә бәхет Мәскәү өлкәсе хоккейчыларына елмая. Ростов өлкәсе спортчылары көмеш медальләр белән кайтып китте. Татарстанлылар Свердловск өлкәсенә килгән көндәшләрен 4-1 исәбе белән җиңеп, бронза медальләргә ия булды. Хәзер судагы ярышлар турында. Ишраклы рәвештә яр буеннан күзәтеп торганда гына да әлеге спорт төренә гашыйк булырга мөмкин. Ялтырап торган су дулкыннары, талган җил, әйләнә-тирәдә берсеннән-берсе мотор биналар һәм күз ярмәслек тизлек белән судан җилдерүче көймәләр. Җиңүче язмышын күп очракта санаулы секундлар хәл итә. Я хочу добиться максимального результата. Мин бик югары нәтиҗәгә ирешәсем килә. Сәяхәт итәргә, яңа дуслар, танышлар булдырырга бик тә яратам. Ә инде җиңүләрне бигрәк тә. Казан суында Россиянең иң алдынгы ишкәкчеләре ярыша Санкт-Петербург, Хабаровск, Новгород һәм башка төбәкләрдән вәкилләр килгән. Җиңүчеләрне ачыклау үтә дә киеренке бара. Уровень ребят довольно-таки высокий. Катнашучыларның әзерлек дәрәҗәләре бик югары, бу безнең лаеклы алмаш үсеп килә дигән сүз. Алар ил данын зур ярышларда якларлык спортчылар, ышаныч зур. Ярышның Казанда узуы очраклы гына түгел, бу иң заманча спорт корылмасы. Югары нәтиҗә күрсәтүчеләрдән Россия җыелма командасы тупланачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ашламалы аш бүлмәсен алырга теләсәгез, Данил Майстерга шалтыратыгыз. Телефон 267-166. Казан Бастань урамы 23-нче йорт. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш. Бөгелмә Баулы Ознакайда яңгырлы, 14 градус җылы. Төньяк-көнчыгыш, Түбән Кам Яршалы Алабугада яңгыр булу ихтимал. Температура 15 градус. Төньякта
Оқтаныш, әгірші Менделеевскида яңгыр яучак, жылылық 16 градус. Төньяк көнбатыш, Орша, Кукмара, Балташта сүрән көн көтелә. Яң төшемнәр булмый, 17 градус жылы. Булгар, Бош, Үпрәлидә урыны белән кояшлы, яң төшемнәр булмый. Температура 19 градус. Үзәктә, Чиста, Нурлат, Аксубайда бераз яңгыр булу ихтимал. 16 градуска кадәр жылы булачак. Алда көннәрдә температуралар бераз гына күтәрелә. Яң төшемнәр ихтималы аз. Доктор Ост федераль шилтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка буынасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологиялар кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Казанның чәчәк үстерүчеләре 13-14 август көннәрендә Химиклар сараена чәчәк ярминкәсенә чакыра. Иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр утырту материаллары белән белгечләрнең консультациясын алырга мөмкин булачак. Башкалабыз Казанда яң төшемнәр булмый. 17 градустан 19 градуска кадәр җыла. Төньяк көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чатымлыгы нормада. Җирнең магнит кырытыныч. Әлегенә шулар сезнең хаватырышы белән Альбина Хабибуллина таныштырды. Алда көннәрегез уңышлы үтсен. Саулыгыз.